Көзілер көңел күзгісі. Көзілер fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qaraşıp tapşırığında. Bu turmuşta birevlerinin buluğundan ziyan, birevlerden fayda, birevlerden sağış, birevlerden şatlık, birevlerden yünsizlik, birevlerden yaxşılık. Şunday türlü dünya. Ey olası da şistartası, süzesi, jilgeresi kile. Lakin bizden yine turmay. Bik köp kıneler hatta üzlerinin tile yağındağılarga yem bire almay yaşay. Bar şundaylar. Bütün galemge anın içki tışkı maturluğundan, güzelliğinden nur birkile. Көзге көз қарашып тапшырының шираттағы шығарылышын тәқдим етебіз. Минаның авторы Зифа Нагайева sizge. Hayırlı сәгатьтә дип эндәшәмен. Кемнәр икән алар бүгенге матур кунаклар дип уйлый торгансыздыр, көттермим. Хөрмәтле дуслар, сәлам юллыйм Татарстанның халык артистлары, яраткан Зәйнәбебез Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билаловларга. Ничек кенә сәфәрләр үтелде, ничек килеп җиттегез? Исәннәрмесез, саулармысыз дип сезнең янгызга килеп керүебезгә без бик шатбыз, Зифа. Аллага шөкер, уңайлы килдек. Бик шат күңел белән һәм инде кояш белән дигәндәй, юл хәлен үзегез беләсез. Аллага шөкер, бүген бу очрашуыбызга бүген чынлап та иртәдән кояш төшкән кебек Уфа өстенә шундый матур, чынлап та Зәйнәп әйткән сүзләрең дөрес, шул кояш кергән кебек булсын, менә шушы кунакчыл безнең бу мөхит, бу тапшыруның әнә шушыны тулы итәрбез сезнең булуыгыз белән, сезнең белән булган матур әңгәмә корылышында. Әлбәттә, беренче тукталыш ул ел дәвамында, менә яңа елга кердек. Шулай бит, яңа ел белән яши башладык. Ел әйләнәсендә бу гаилә өчен, Зәйнәп белән Зөфәр өчен грандиоз шара, грандиоз булмыш, ул Зәйнәп Фәрхетдинованың 50 яшьлек юбилее узуы булды. Мин инде шәхсән үземдә зур шараның кунагы булу бәхетенә ирешкән кешемен. Казанда, Татарстанда бергәләп уздырылды дисәм дә горурланып әйтә алам. Шул кадәрле зур спорт сарайында галәмәт күп халык, тамашачы җыелган шушы шара гөрләп узды. Ул гына түгел, район калаларыбызда, ул гына түгел, кемнәр чакырылу буенча ерак Сибир якларына да, әле мин Инстаграмнарда да карап тордым, кайларда гына булмадыгыз. Шулай бит. Менә шул турдан җентекле туклап китик. Кәеф яхшыдыр бит бу шараларда. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Зөфәрнең дә минем иң зур миссиям иде Казанда залда 3000лек спорт сарайында халык тулы булырга тиеш. Һәм шушында мин миссиямны Зәйнәп алдында үтәдем, шуңа күрә рәхәтләнеп багыз җырып утырам бүген. Яңа елда инде яңа планнар белән, Аллага шөкер, әле аларны башлыйсы да һәм аларны башкарып чыгарга язсын. Бу алдагы елыбызда мин инде шундый теләкләр белән бүген бу юлда сезгә килгәндә шушы уйлар белән хыялланып килдек. Һәм инде нәрсә әйтәсе килә, үткән елыбызда узган шушы юбилейда чакырылган кунаклар барсы да килде. Рәхмәт, Зифа, сезгә дә вакыт табып, тыгыз эш сәгатьләрегездән безгә вакыт табып, безнең минем бәйрәмне зурлаганыгыз өчен сезгә мең рәхмәтемне җиткерәсем килә. Халык тапшырырга кушты. Чөнки сезне халык бик көтте һәм алар шуның кадәрлек килеп рәхмәтләрен әйттеләр. Безгә тере Зифаны күрсәттегез дип. Ой, Аллам, бу тапшырган кем икән кунагы? Сирәк киләсез Казанга, сирәк дип. Аз гына булса да рәхәт, кыенсыныбрак булса да кабул итәргә туры килә. Кабул итегез. Рәхмәт. Һәм әйтәсе килә, менә кәеф 50 тулган үземнең шакны хәтерләймен. 50 тулганда тулгынчы уйлыйсың инде. 50 тулгач бит ул 50 була инде. 50-нең аръягын уйлыйсың, барысын да уйлыйсың бит инде. Әмма ничек кабул иттең бу яшьне? Ничек каршы алдың юбилейыңны син? Мин аңарга узак әзерләндем.
Мин бу юбилейыма күптәннән исән сау гына булып аны башкарып чыгарга иде дигән уйлар белән хыялланып йөрдем. Әлбәттә, инде матур итеп уздырасы килә һәрбер бәйрәмне, чөнки бу бит инде эшләнгән эшләргә нидә булса бер нәтиҗә, халыкка бит инде үзеңнең кабат инде чыгып шушылай. Әле мин аякта һәм мин Аллага шөкер тавышым да шул килер. Үзгәрмәгән зур планнар, хыяллар белән мин әле сезнең белән бергәләп шушы теге беренче еллардан ук чыккан алкышларга күмелгән көннәр белән шундый дулкында әле яшим дигән шушы тагын барбер шушындый хыялларны күрсәтәсе килде, тормышка ашырасы килде. Хатын-кызның әле аның 28 яшькә кадәр язы була икән. 56 яшькә кадәр аның җәе. Ә инде 83-кә кадәр аның көзе булса, көзе кышкы еллары аның башкарына икән 83-тән соң гына. Шуңа күрә әле планнарыбыз зур, өметләр зурдан, һәм инде барсы тормышка ашсын инде. Кышларга кадәр яшәргә булса иде дә соң дип кабул итеп алыйк. Зәйнәптең әйткән сүзләрен ышанасы килә әлбәттә бу фикерләргә. Гомумән үзеңне ничә яшьтә дип бу яшьтә хис итәсең, Зәйнәп? 18-дә дисәм ышанмаслар, барыбер әле физик яктан да һәм менә тавыш чыгып сәхнәдә тере тавыш белән фонограммасыз җырлаганга күрә инде Зифа мин үземне әле физик яктан нык дип әйтәсем килә, чөнки Аллага шөкер. Бер дә әле мин хәлем юк, я булмаса мин ни дип әйтәсем килми. Хәлсезләнгән вакытта да әлбәттә аны без сиздермәскә дә тырышабыз инде. Шуңа күрә мин әле үземне инде Аллага шөкер дип әйтәсем килә. Физик яктан да көчле булып калырга, бик күп еллар буена майдан тотарга, сәхнә тотарга бик күп көч салган Зәйнәп ул, без яраткан Зәйнәп Фәрхетдинова. Профессиональ кимәлдә дип әйтергә кирәк, бейеклектә синең тавышың күптән таралган, киң мөселман дөньясында яратып кабул ителгән, бер кем белән дә алыштырмый торган, үпкәләтәсем килми җырчыларны аерым рәвештә, аерым тембр белән син ничектер күңелләргә нечкә кылларыбызны чиртеп килеп кергән җырчы. Шушы матурлыкны саклап, ничә еллар буена кырында Зөфәр атлый. Менә әле горур гына утыра ул синең янда. Утырдым, шул спорт сараендагы чараны үткәрсәм, их, бер зур эштән котылыр идем дип. Ул гына түгел бит. Бүгенге көнгә кадәр бергә атлау, бергә эшләү, тормышның караңгы якларын бергә күтәрү, тәгәрмәч өстендә булу һәр вакыт Зәйнәп өчен üzülеп тору. Менә синең яктан шушы Зөфәргә Зәйнәп шуны беләсе килә иде, шул сорауны бирсәле ярар иде Зифа дип утыра торганнар. Өйләнү ничек булды ул Зөфәр? Менә безнең якта бик белмиләр, әйдәле. Шундый чибәр кызны кайдан аралап күреп, кайдан аерып гашык булган шагың бар иде? Кайсы еллар иде ул, 1986 елда армия сафларынан кайттым. Бу безнең Казанның Мәдәният һәм сәнгать университеты. Хәзерге вакытта ул вакытта культура институты дип исемләнә иде. Шушы уку йортында беренче курсында укып бетереп, армия сафларына киттем. Армия сафларында беренче елны хезмәт иткәч, Зәйнәп шушук уку йортына, шушук мин укыган факультетка кергән. Хор дежур бүлегенә укырга кергән. Ходай Тәгалә җибәреп куйган бу кызны, син җегет давай, мин сиңа бер шанс бирәм. Сиңа да бер матур гына кыз очрayacak, син эләктерергә тырыш дигән инде бу. Мен белмим бит, армиядан кайттым. Безнең кызлар бер генә түгел, кызлар бик күп иде. Күп иде, безнең группада бер 7-8 генә егет без. Вот. Аннан соң Зәйләп кәлләр итеге сайларга тегел иде юк. Сайлау мөмкинлеге бик кысыр иде анда. Билеп тормадың. Син аңа калмагансың бер шанс. Башка институтлардан килүчеләр бар иде, аларны без якын китермидек. Теге егетләр килгәләр көтәләр иде. Ну, бер киләләр дә яңадан килмәслек итәләр дип аларны. Шулай дип армия сафларына кайттым. Зифа җаныкаем, хөрмәтле тамашачылар, озын, толымлы, капкара шибәр генә, түгәрәк кенә йөзле, тегендә кара. Зәйләп исемле бер кызны күреп алдым, аудиториягә килеп кирдем дә, күзем төште дә, иягем идәнгә кадәр төшеп тә китте, аскы иягем. Менә сиңа. Аха, мәдәм бу кыз минеке булырга тиеш дип, иң беренче минем башка китеп. Беренче күрүдән үк. Иң беренче күрүдә. Әле менә бергә укыган егетләр кайсы битендә мәдәният сарайларында җитәкли, кайсы мәдәният бүлегендә эшли безнең белән укыган егетләр, үзебезнең бер курсташ шулай дип әйтте. Зөфәр, хәтерлисеңме син ди?
Менә шул вакытта без кием салу кырында ниде бу гардероб кырында торганда әйттең ди, Зәйнәп үтеп бара ди. Менә күрәсеңме? Менә бу кызны Хәниф. Бу Зәйнәп исемле кыз. Мен бер үземне китәм дип әйткән инде. Менә мин ул сүзләрне хәтерләмим. Шуннан да мин армиядан бик шая, батыр егет булып кайттым, чөнки армия сафларын үтәсем бит кыенлык ул. Әтиәнисез 2 ел үткәнмен, димәк мин тәҗрибәм бар. Димәк, җегетләрдән былай гына әйтеп куйдым мин, җегетләр, бу Зәйнәп минеке, якында килмәгез. Ну, хәзер искә төшерәләр кай вакыт. Кызлар да искә төшерәләр. Зөфәр, шул вакытта бит син Зәйнәп. Бездә бар идек диләр. Зәйнәпне күрдең дә, и все, син безнең белән аралаштың, сөйләштең, әмма дә ләкин Зәйнәп артына һәр вакыт йөгердең, чаптың. Шулай булды инде. Икебез дә җырга омтылуда булган. Җыр бияннан соң җырдык без халык җыр ансамбле, үзешчән сәнгатькә Иделкәйм ансамбленә бәхшләр, Мәдәният сарае бар иде ул вакытта эшләп килә, шунда коллективка бергә йөреп, аннан соң Зәйнәп ул мине бик теге җитди генә кабул итмәде башта. Яра, җегетләр бар, ни дибәрәк. Аның инде авылда озатып биргән егете дә калган, үзенә күрә шунда. Үзенә күрә дибәрәк, бәлки карап утырадыр ул, Кем белгән инде. Карасы, менә җегет Зәйнәп минеке ничек су инде. Вот, менә шулай иттереп әкренеп аралаша, бергә җырлый дигәндәй. Зәйнәп тырышса да читләшергә, стройотрядларга җибәрәләр ул вакытта бит. Зәйнәп, әйдәм итәм, безнең Сарман районына җибәрделәр, без аралашкан, безнең аралашкан дуслар, студентларны җибәрделәр Сарман районына. Искәлмәт дигән авылда, әлдә хәтерлим, Зәйнәп итәм бергә барабыз. Зәйнәп курккан миннән. Кыз балакай авылдан килгән бит әле, мин шая егет. Yok bir o vakti отряд проводников var ya poyezdlarda şu проводниклар yolun sayladı da indi. Ben gittim şu nega Sarman rayonuna. Ama da lakin bir məlində men qaytıb gittim Qazanğa, Tulay tarafı kirdim. Zeynep yo'q. Qaytdı da Zeynep gitti dediler avuluna. Avulunu bik yaratdı. Her vaqt әтиәнесinin негізini yarattı. Мен кірдім де ешіклерін салдырып, нелерінен топсаларынан салдырып, бізде топса дебатылар менә бұл тәке. Топсайын? Салдырып, тәрәзлерін салдырып, букет алдым да кірдім, записки yazып қалдырдым, тәрәзлерін урынына қойдым яңадан, ешіклерін урынына яңадан отырттым. Зәйнәп, шундан соң айтты ул. Менә Зәйнәп сөйләде. Шоқаттым, мен дә шоқаттым. Арып, алжып келіп кірдім, мен де қарасам, неден ешік шешек тұра, неде банкда. Кыр чәчәкләре тора, шуннан соң яңадан инде куркып киттем беренчедән. Әйтәм, берәрсе бармы соңында дип эзләнәм әле бүлмәдә. Яңадан инде тора бара запискасы белән бергә аны инде аңладым инде Зөфәрдән икәнлеген һәм кабул иттем. Шуннан бирле кыр чәчәкләрен бик яратам. Bizge 29 yıl oldu. Bu yıl demek bizning юбилей yılı. Юбилей yılı demek 30 bulacak. Allah bilsin. Менә 50-дан соң 30 шундый матур еллар үткәнсез. Мен кулын сыраган вакытта да беркем дә каршы килеп тормагандыр инде синең кебек җегеткә. Кыймыйлар. Анда да кыймаулыктан. Түгел. Башта әнисе ничектер тегет бик кабул итмәде кебек мине. Әтисе шундый охшая егет. Син анда да шулай сөйләп тордыңмы? Шулай, туктап бирәм. Тукканнарdır инде бу кем белән нишләр кызыбыз? Әнисенең абыйлары да әйткән. Әнисенең абыйсы белән әбиләре белән без уртак тел таптык шул. Никах кыз узату туена кайткачта нык аралаштык. Чөнки аның әни ягыннан абыйлары бик җыртылылар, аралашырга яраталар. Кызыклы сүзләр, кызыклы хәлләр яшәргә яраталар. Без уртак тел таптык. Әтисе дә шундый ук бик шаягына, акыллы гына кеше. Механизатор булып гомергә эшләгән һәм әйтергә кирәк, сәясәттә дә бик аңлый торган кеше, җырлы кеше, баянда, гармунда уйнап үзе җырлый торган кеше. Без аны ничектер холыклар туры килгәнгә күрә, әнисе кая китсен инде? Әти каршы түгел. Теща никуда не делась. Биреп җибәрде. Алып китте генә шулай. Шулай итеп гөрләтеп туйлар үткәрдегез заманына күрә ул вакытта шулаймы? Бик матур гомер кичереп килгәндә балалар туды якты дөньяларга менә хәзер инде ерак китешмичә генә шул җирдә генә әлбәттә туктыйбыз инде балаларга. Ике шәп малай үстердегез бит инде Баһадир бай. Зәйнәпкә Алла ярдәм бирсен инде. Зөфәре үзе бер 5 малайга тора.
Белгәннәребез бар инде, әйме. Алтау булмаса. Аның янында тагын 2 малай, Зәйнәп. Гомумән 2 малай бер-бер артлы. Кыз көткән идегезме икенчесендә? Әллә Аллаһ Тәгалә ни бирә дидегезме? Дөрестәде. Ул вакытта теге караулар, белүләр юк иде бит. Бар иде. Бар идеме? Без аны шикләнебрәк барадыр ул үзига. Шикләнебрәк түгел белмәдек. Малаймы кызмы икәнен белмәдек. Бусына мин бармыйча йөргән, шулай яңадан туры килде барып. Аллаһ Тәгалә нәрсә язган, нәрсә бирә. Ирак гастрольләр мин кайтып төштем. 1993 елның 5 сентябре бу. Кайтып төштем. Минем апам, ул апамның иптәше жизни, алар гомер буе караштылар балаларны. Фатирны ачып кирсәм, жизни тора карап миңа. Миңа нәрсә бүләк итәсең? Ул вакытта районнарга күп йөрисең бит инде, авылларда җитәкчеләр һәр вакыт командир сәгате, генерал сәгате, адмирал сәгатьләре шуның ише. Андый күп ел. Мәтәм мин командирский сәгать бүләк итәм. Синең малай туды. Без икебез дә шунда җылап җибәрдек инде, сөйүнештән чыккан рәхәт. Малай бит әти кешегә бер малай ничектер, малай булырга тиеш дигән. Кызга җитсә булмады. Гастрольләр акчага җитмәде дисәң инде, анлык кына җырладык инде. Кызлар кыйммәтрәк шул бәрбер. Кызлар кыйммәтле. Синең яныңда бик теге бриллиант гәүһәр кашлы кыз булгач гомергә синең инде шуңа Аллаһ Тәгалә әйткәндер, бер Зәйнәбең синең әллә ничә матур кызга, гүзәл хатын кызга тора. Шуңа күрә инде менә малайлар үсте, хәзер ничек һөнәр якларыннан китте. Менә мин әле берсен генә әле белеп калдым, җырлый башлады. Әле сөйләшеп алганда гына Зәйнәп җыр ягына инде омтылышлары дип әйтеп алдыгыз. Ничек аларда? Сәләт ничек күренә? Сәләтләре бар, Зифа. Инде барыбер да ныклап, алар кичкенәдән үк җырларга өйрәнеп йөрмәделәр, укып дигәндәй музыкага. Беренчесе инде йөреп карады, барыбер инде уйный башлагач тагын кабат ташлады дөресен әйткәндә фортепианоларны. Яңадан олысына килгәндә, хәзерге вакытта ул безнең белән чыккалый гастрольләргә, безгә техник яктан ярдәм итә һәм әлбәттә яңадан операторлык һөнәрләренә, звук оператор дип әйтәләр. Шөгыльләнә башлады, студияда утыра, яздыра, балалар белән шөгыльләнә, балалар яздыра. Шулай үзенә тәҗрибә җыя һәм инде шушы өлкәдә барыбер йөри. Кичкенәсе әле 10нчы класста гына сыйныфта, шуңа күрә ансы да менә үзебезнең минем шушы юбилейга үзебезнең бәйрәмнәрдә 25 еллыкларны уздырганда чыгып җырлады, сәхнәгә икесе дә чыгып җырлыйлар әлбәттә инде. Бәләкәй мин җырчы булмыйм ди. Мин җырчы булмыйм. Булырга теләге юк. Әлегә шундый яның яшьләр. 17 яшькә тулган. Шуңа күрә сойлана инде. Спорт белән җигрәләр инде әле алар. Футбол бик ярата. Безнең әйткәндә, әйме? Только укымаска гына булсын. Буйсының бит инде синең бүтәннәргә бик тәтемәгән буйсын, синдә әнә шул Зөфәрнең бөтен күзе төшеп калырлык булган инде ул яшьтән дә. Буйсын, шуннан соң һәр вакытта инде завук белән киемнәрне сайлый белүләрең. Ә менә бу юбилей үткән вакытта кайбер кешеләр аптырашта калдылар. Зәйнәп Фәрхәтдинова нишләп чәчләрен үреп чыкты ул? Мин ике яктан үрелгән чәчне күптәннән яратам, чөнки минем әни шулай үрәдер. Беренче, аннан соң ул күптән шушы прическаны ясатып йөрисем киләдер. Ясап карыйсым киләдер. Әйме? Карыйм ул модага да кергән. Дөресен әйткәндә, хәзер аны инде менә шушы нигә юбилейга шулай туры килде. Әмитәм рисковать итим әле, ясыйм әле. Чөнки ул беренче миннән килешмәс дип әйтмим үземә, барып килешә. Менә нәсикләр шушдай юка биткә. Синеке кебек. Бәлкем монда зур прическа, аны үрсәк, бәлкем кирәкмәс. Ә минем теге зур бит, мәсәлән, миңа менә шушлай набарып мине нәсик матур итеп күрсәтә. Җинаклатырга күрсәтә. Без бит хатын-кызлар бер төрле торга яратмыйбыз беренчедә. Эзләнеп, нәрсәдер гомумән, аннан соң мин үземдә бер төрлелекне яратмыйм. Әлбәттә сәхнәгә инде мин аны бар киеп чыгам, өстрәп чыгам, кайберләргә бик ошый. Азнакай кыз икәнен беләбез, Зәйнәпнең Зөфәр синең районында ишетеп алыйк әле. Балык бистәсе, Казан кырындагына 70 кенә чакрым минем туган авылым. Икегез дә авыл балалары. Азнакайда мин үстем, туган җир бит Үзбәкстан минем. Гомумән Зәйнәп кызык Ташкент өлкәсендә. Син анда ничә яшьтә кайткансың, Зәйнәп? Мин беренче класстан да укыдым рус мәктәбендә. Аннан инде тагын кабат аймында шушы туган авылымда укуны дәвам итәргә туры килде. Безнең әтәйләр күчеп кайтты инде. Шулай. Азнакайның үзенә кем? Азнакайның Сарлавында, әлбәттә, менә шулай авылга кайтты.
теге әйтәләр бит, легче остановить бегущего бизона, чем поющего кобзона дигән кебек, җырлый торган Зәйнәпне туктатып булмый, теге чаба торган болан ничек чаба, Зәйнәп тә шулай җырлый, шуңа күрә анда күп очракта Зәйнәпне элегректән бик тегәнең матдиягы да кызыксыннар бар, сәхнәнең җырлы сикелде. Без гомумән сәхнәгә чыкканда безнең җырлы сикелде, без аның матдиягын уйламадык, акчасын да уйламадык. Аның бәлкем алдаулары да күп булган инде администрация ягына, администраторлар ягыннан. Без аны аңлап бетермәгәнбез. Шуңа күрә менә бусы беренче. Икенче, минем бабай элегректән бик сатып алу белән шөгыльләнгән булган. Әтинең кәсепче булган, әтинең әтисе бәлки мен қанға күшкәндер ул. Мен бер урында гына торырга яратам, нәрсә булса эшләргә яратам. Әлбәттә, кай вакытта уңайлы килеп чыга, кай вакыт ялгышулар да була. Чөнки бар теге кеше фактор, человеческий фактор дигән бар. Бар тәртипле кешеләр, бар тәртипсез кешеләр. Шуңа күрә кайберләрен аерып та без иҗат кешеләре бигрәк тә бит ул теге ышанучан, бөтен кеше дә безнең кебек яхшы күңелледер, безнең кебек уйлыйдыр дип уйлыйсың, бит. Бу эшкә өченчедән, бу эшкә чыннан да кирип киттем инде, ул безнең гаилә дусларыбыз тәкъдим иттеләр дә, ул узган гасырның 97 елларда. Ул вакытта бит инде кооперативларның тынычлангач шушы кемдер әйбер тегә, кемдер ашарга пешерә, кемдер ягулык белән шөгыльләнә. Дөрес әйткәндә, ягулык салу станцияларын төзү белән шөгыльләндем. Бик теге моның акчасы ничек булыр икән диптән түгел, минем беләсем килде, ничек аны эшләп була микән, мен аны булдыра алам микән? Чөнки аның 1000 төрле авырлыгы, 1000 төрле проблемалары, аны бит җирне ала башлаудан дәүләт комиссиясенә тапшыруга кадәр аны барысын да алып барып чыктым мен. Беренче ягулык салу станциясын төзедек, әйтергә кирәк, аны хәзерге вакытта югалар бездә, аларны кирәкле кешеләр сатып алдылар, чөнки хәзерге заманнар үзгәреп тора. Бигрәк тә безнең илдә бар монополия, бар зур корпоративлар, бар компаниялар, алар астында калганчы, аларның астыннан чыгып калырга кирәк. Астында калсаң үләсең. Шуңа күрә менә ул эшләрне эшләдем. Дифаҗаны тамашачылар тыңласыннар. Әмма дә ләкин бер беренче чиракта мин Зәйнәп белән булгач, тормыш бергә булгач, мин бер иҗат кешесе булып калам. Хәзерге аннан соң да башка эшләр белән шөгыльләндем. Хәзер дә шөгыльләнәм, чөнки менә шундый, минем күңелем шундый. Ират, безнең халык әйтә бит инде. Ират кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дип, анысы да булырга тиештер, әмма дә ләкин мин аның турында уйлап эшләйм, минем ул күңелем. Мин аны һәр вакыт көне Әгәр дә уйлап эшләгән булсаң да бигрәк яхшы бит, чөнки уйлап эшләгән эшләр булды. Дөньяны белеп булмый, тавышны белеп булмый, булмышыңны физик яктан белеп булмый, бүген җырлыйсың, иртәгә Аллаһ Тәгалә бирсен тагын җырларга белеп булмый исәнлекне, син чынлап та шушындай ир-егет булдыра алган бар икән, хазинә ниндидер гаиләң өчен. Зәйнәп җырлаганда да җаны тыныч булып җырлый. Ышанып яшәргә кирәк, бик кирәкле таянычың булуы. Шуңа сез бер-берегезгә таяныш икәнне мин беләм, бик күп еллар без тамашачылар бер-берегезгә бик нык терәк. Зифа беләсең, бигрәк тә ул тормышта теге сәхнә рәхәт, очрашу тамашачылар белән позитив ягы күп тормышның әйбәт. Сәхнәдә бигрәк тә ул җырлаган вакытта, гастрольләр вакытында, яшь вакытта, кай вакытта теге урысча обеспечениеләр әзрәк теге ничектер дөньяга җиңел шәрәк караган вакытларым булды, үземә карата, Зәйнәпкә карата үрнәк тормышка җиңел, һаман да шулай булыр кебек уйлыйсың. Әмма дә ләкин тормыш төрле катлаулар китереп чыгара, төрле авырлыклар китереп чыгара. Шундый авырлыкларны үткән вакытта менә кырындагы синең кешеңнең кем икәнен беләсең. Ул кеше әгәр дә сиңа ярдәм итә икән, кыенлыклар үткәндә, ул синең бар икән, димәк, ул кешене син дөрес сайлагансың. Ул теге яшьлектәге мәхәббәтләр ныгыганы шул вакытта гына беленә, һәм әлбәттә шундый вакытта гына синең балаларың бар икән, алар чын җегетләр икәнен беләсең, һәм гаиләңнең, хатыныңның чын кеше икәнен беләсең. Шушындый рәхәт вакытта барабыз да яхшы. Авырлыкларда менә беленә кемне кем икән. Син дә еллар үтә тәҗрибә белән тагынлыгына ныгый бара, шулай бит бер-береңә мәхәббәт белән матур итеп яшәгән гаиләсез. Әмма ләкин мин карыйм, мин генә карамыйм, мин шәхсән үземнең фикеремне генә уртага салып алып бармыйм тапшыруны. Тамашачыларыбыз фикерендә Зәйнәп бер төрле холык-фигыле белән, булмышы белән Зөфәр бөтенләй икенче төрле кеше диләр бит инде. Менә Зөфәрнең гримеркаларда очрашканыбыз бар. Пәрдә арты тормышы кайнап тора бит инде. Аның кайбер вакыт яшьрәкләр була, аңлама, Зөфәрне бик белгән кеше булса, бер Зөфәрнең кылыгына да аптырамый торганнар бар. Буын өлкәнрәк буыннар бер дә аптырамый, урта буын вәкилләре бар, яшь буын вәкилләре Зөфәр килеп кереп бер әйбер шәпәп куя сүз.
шул шаккатмалы булып та китә инде. Шуннан соң инде бәй бу шуннан сиңа карамыйлар, тутырып Зәйнәпкә карыйлар. Зәйнәпнең реакциясын инде. Зәйнәп селкенми дә. Зәйнәп селкенми. Шуннан тагын карыйлар. Шуннан йөри булды, шунда шылдыр булдыр тагын нәрсәләрдер әйтешмәйтешләр. Шуннан тагын бер әйтеп куя, шаярта, нитә кешеләр белән инде уртак тел табып, тиз уртак тел таба ул. Тагын юнәлтәләр карашны Зәйнәпкә. Зәйнәп селкенми дә, үзенең бизәнеп утырамы, бизәнә, киенәме, киенә. Менә бу ничек бу? Синдә бит инде чынлап та кайбер кара юмор да бар дибез, черный юмор дибез. Юк түгел. Әтәгә суфиланып кына утыралар димәсеннәр, беләләр. Безне дә беләләр, сезне дә беләләр дигән кебек. Менә шушынарга синең реакцияң нинди? Гомумән бу башта шулай булдымы ул? Ул соңгы елларда шулай булып киттеме ул? Башта Зәйнәптән сорыйм әле моны. Хәзер бу һәр вакыт шундый иде. Мин аны студент вакыттан ук шундый иде. Әле хатырак та иде. Хәзер бераз минем тәрбия ары. Тормыш мәктәбен үткәрә. Бераз гына инде әле йомшарды да кебек тыйла. Әмма барыбер ул булган хылык ул беркайчан да үзгәрмәй инде. Аны үзгәртергә тырышырга да кирәк. Куркыбрак бирде ул башта. Бу шөтеп бик Зәйнәп менә Зөфәр ишетмәндәге әле сине җайсыз, уңайсыз хәлләрдән калдырганы юкмы менә шуны. Бар бит инде җыр сәнгатенең орталыгында гына йөрмисез, сез бит олы түрәләр янында йөрисез, дәрәҗәле абзыйлар янында да булган бар бит инде яшьрәк чагыгызда бәлки. Барда ушы китеп бит инде иң беренче бит телисеңме, теләмисеңме җырчы хатын-кызга карыйлар. Бигрәк тә Зәйнәпкә. Менә Зөфәр Билалов килгән әле, Зәйнәп белән генә димиләр, Зәйнәп белән Зөфәр дә килгән диләр. Зәйнәп бирде дип әйтәләр. Ай, бигрәк Зәйнәп бире. Менә шушы Зәйнәп ире булган дигән тәңгәлләрдә кыен хәлләргә калдырганы булмады. Аны капылтын шулай әйтеп җибәрүләр. Юк, андай хәлгә калмады. Бүтән җирдә алай кылам мин бит тәртипле урыннарым бар. Безнең шулай үзебезнең президентыбыз бит инде баштагы беренче президентыбыз Минтимер Шәриф Шәймиев шундый җыр күңелле кеше иде бит инде. Ул әле Рахимовлар белән очрашкан вакытларда да шуның кадерле күңелле итеп аралашып китеп алар, шуның хәзер саубуллашалар иде. Анда ул вакытта һәрбер юмор үзенең урынын табадыр әлбәттә. Һәм алар елмаеп, җавап биреп, шаяртып әле җыр теллеген кузгатып әле безнең Минтимер Шәриф шулай итеп Зөфәр аралашып инде китеп барадыр. Юк, урынсыз түгел. Һәр вакыт урынны буладыр. Аллага шөкер. Шуңа күрә инде әмма менә сәхнә артында кайвакыт мин итәм. Үз казанын тоя тегендә. Кызларны үпкелетмәсәң дә ярар иде бу трамвай. Гаҗәпләнделәр әлегелектән җитәк кешеләр. Ничек Зәйнәп бу Зөфәр белән тора икән? Мин андай кешеләрнең читтәге караштан да беләм, сиздә энергетик белән. Шулай дип уйласыннар дип бәлкем мен кылана торганмындыр. Менә бит, без сиңа ышанып карыйбыз. Кыламын. Мен шундый хәләтем шундый. Кешеләр әйтәләр, сәхнәдә менә Зөфәр карап торам, сәхнәдә бит син тормышта кебек түгел, менә сәхнәдә шундый җитди чыгасың. Тормышта аралаша башласаң син бит гел башка кеше. Менә шундый инде. Син бер сәхнәдә җырлый торган җырың бар, мин үзем хайран бу бөтенләй икенче Зөфәр мин әйтәм. Бу теге күлмәкне салып кына ташлаган гафу ит дип ниндидер сүзләр белән бар синең лирик җырың. Шундый җырны тыңлаган вакытта мин ТНВ каналыннан ишеткәнем бар, мин аны сәхнәдә гаепләмә зинһар, син бөтенләй гамәлдә икенче кешесең. Шундый чаклар була. Менә шулай да нәрсәдә Юк. Барыбер менә сәхнәгә чыгып әйме, нинди икәнлеген яшереп булмыйдыр дип. Зифа, сез килешерсез әйме. Менә ул ничек, ул шундый ачык, күңелле, якты күңелле һәм инде җырлардан соң да аның кешегә мөрәҗәгате дә, кеше белән аралашуы да барыбер шулай килеп чыга. Мәсәлән, ул аны беренчектә яшермәй үзенең күңелен. Шулай булырга тиештер дә инде. Шуңа күрә халык яратып, шуңа күрә кабул иткәндер дә инде дип әйтәсем килә. Аны яшерә торган әйбер халык бит ул бик бөтенесен аңлый, күрә һәм инде шуны күрсәтә белергә дә кирәк. Күрсәтә белү әле ул менә ансы иң мөһим һәм иң дөрес позиция бу тормышта. Ана шуны үзеңдә ача белү ул зур талант. Хәтта синең Ходай биргән талантыңа караганда да үзеңне ача белү, үзеңне табу кабат изләнеп, күрдегезме нинди гүзәл хатын-кыз ире янында шуны сөйләп утырыр иде. Зәйнәптән башка черный юмор дип әйткән әйбергә шул хәтле аны әйбәт итеп судан корытып алып чыгып утыртып яхшы
Зөфәр Билалов итеп ясап утыртып куйды. Менә бит. Менә үзем дә үземә ачып утырам. Менә сире нидә? Сезнең бер-берегезне аңлау. Ышанасызмы бер-берегезгә? Бүгенге көнгә кадәр ышанып яшәдегезме дип әйтсәм, берәр җөмлә генә җавап бирә аласызмы? Менә син Зәйнәп кайларга чыгып китсә дә, нинди гастрольләрдә аерып булырга мөмкин, аерып чакырылырга булырга мөмкин. Бу теге гомумән ышанышың. Тормышта мин Зөфәргә чын-чынында ахыр көнгә кадәр ышана торган хатын-кызларым дип әйтә аласыңмы син, Зәйнәп? Доверяй, но проверяй, ди рус халкы. Тикшереп тора бер кайшып китсәм. Ярты сәгать сайын шалтырата. Элек бит инде хилафлыклар булса да, гастрольләрдә шуннан бик күп шушы җыр сәнгать аркасында аерылып киткән гаиләләрдә күп бит. Элеккерәк булар арасында да бар. Саклый алмыйчы, менә шушы җыр сәнгатендә биеклекне, йолдызлыкны саклый алмыйчы, ул йолдызлык турында мин сиңа тагын сорау бирәсем бар әле, Зәйнәп. Шушындый кайбер кешеләрнең менә анда бала туды, монда бала туды, арада үзләре монда яши, тегендә мондый бернинди дә шундый арагызга җилләр кергән вакытлар, салкынлыклар үткән вакытлар, язмыш бер ярдан икенче ярга бәргәләгәннәр булмадымы, Зөфәр? Юк дип әйтсәм, юк булмады дип әйтсәм, ялганлау була. Мин гаилә тормышындагы булган әйберләрне бар әйберендә сөйләп бетереп булмый. Теге ничекләре булган кирләребездә казынмагыз зинһар дип кайбер иҗат кешеләр әйтә бит. Бар казынучылар, бар журналистлар, кемдер пиар итә. Менә ул пиар дигән әйбергә мин үзем кирип китә алмыйм. Беренче кирип китә алмыйм. Бу яңа алым, яңа замананың яңа таләпләре, теге кемнәрдә ничектер куллананы. Әмма ләкин булды, әлбәттә Зәйнәп белән ничек ачуланышкан вакытлар да була. Ачуланышканда нидән тавыш чыгарга мөмкин сезнең гаиләдә? Без беренчедән икебез дә барыбер, икебез ике холыклы кеше булсак та, без бары кайнар кешеләр. Так, шуннан. Так. Нәрсә тавыш чыгарга мөмкин? Мәсәлән, Зәйнәп. Мәсәлән, ни тавыш чыгарга мөмкин? Юктан гына. Ашарга пешерүләр, әзерләүләр буенча бернинди тавыш юк. Менә Зәйнәп һәр вакыт менә 29 ел яши, нәрсә ашыйсың? Зәйнәп, җаныкай мәйтәм, миңа нәрсә бирсәң дә шуны ашыйм дип мәйтәм. Сиянистик хали гына салма мәйтәм. Молодец. Нәрсә дә ашыйм. Чөнки мин ул яктан мин ризыкның һәр берсен кабул итәм. Нәрсә булса да ашыйм чыннан да. Җылы кайнар гына булсын. Менә шуңа күрә ул шулай да менә ашарга пешерү ни буенча бернинди проблема юк. Аның турында тавыш чыккан да юк. Кайбер кешеләр хәбәр буй шуның өчен сугышады. Менә Зифа. Чыгарга нәрсә чыгарга мөмкин менә икегез дә бер-берегезгә карата. Гапләшеп алу, ул килешү на высоких тонах даже кирәк инде ул. Югары тонда. Ансыз булмый. Пар чыгарып алсаң әзрәк парны. Кирәк. Бер-береңә ул тәрбияли дә ул андый ни. Безнең гаиләдә барыбер эшләр үзләре бүленгән инде. Мәсәлән, Зәйнәп шүкеш күтәреп кадак кагып йөрми инде бер ансанда эшләр эшләгән юк. Һәрбер сорауга мәсәлән мин үземнең аңламаган сорауыма тыгылмыйм. Мәсәлән, шуңа күрә ул әгәрдән дисә, карал син аны әйт әле мин нишлим ди сорый. Шуның белән безнең күп очракта бу хәл ителә, барыбер инде. Аны олыгага җибәрмибез. Иң озак ачуланышып торган күпме вакыт аралыгы булырга мөмкин? Мин узаграк дәшмичә йөри. Бу Зәйнәп. Бу ди шундый чагында әле Зәйнәбия, Фәрхетдинова. Зөфәрнең Зәйнәбия, хәзер бу ди. Менә шулай инде. Бу кеше димәкче, бу кеше Зәйнәп Фәрхетдинова җөргә мөмкин, узак мөмкин. Юк, узак түгел, бер көн инде. Чөнки аның холык арасынан холык бит. Мин кәҗәмөгез бит инде, этеп тиртеп. Йөрим дә яңадан нәрсәдер. Зөфәр килә дә миңа бернинди бер җайлы җайсыз сүзме ул, нәрсә ки булса да әйтә дә, җылмаям да мин тагын китә дә бара. Ну, ул дәшкәнчегә кадәр йөрим. Тапкан ярлар тиң пары булсын бөрү. Җанны җанага бергә кушарлар. Канатларга куеп Зәйнәп Зөфәр менә ял вакытлары бик сирәк тия.
Ял вакытлары, чөнки гастрольләрегез дә күп, йөрүегез дә, кайткач тизрәк өйдә бит инде балалар да бар, барыбер да. Эй, Зәйнәп белән Зөфәр кайларда ял итәләр икән? Вакыт калдырсагыз, кая йөгерәсез, кая омтыласыз, кемнәр янынамы ул? Төрлечә. Шифаханәләргә менә барыйк әле дип биргән юк. Юк, бердә барган җыга безнең. Менә планлаштырабыз, былтыр да калды. Барабыз. Безнең кинәт кенә килеп чыга. Чөнки кай вакыт дуслар әйтәләр дә, әйдәгез әле менә шунда ни икән, менә Горячий путевка. Юллама бар икән, арзанга гына. Төрле җирдә ял итәбез. Үзебезнең су буйларында яратабыз. Үзебезнең Шулман Кама буйларын, Волга буйларында төрле җиргә барырга яратабыз. Урманга да барырга яратабыз. Кышын чаңда йөрергә яратабыз. Сәламәт яшәү рәвеше белән бөйле шөгыльләнә икәнсең. Бигрәк тә яратасыз инде чаңгыда. Чаңгыда кыш көне чыгабыз. Сирәк кенә булса да көннәр суык булмаганда. Чөнки тавышканда бу тирәгә салкын тибәсен дип. Булай без йөрибез. Җәяү йөрергә күп яратабыз. Скандинавский ниләр, таяклар алар, пожалуйста. Инде һәммәдә. Мен ышанасызмы, кайбер кеше концертка китәргә чыкканда карап писи үтсә дә бүгенгә бетте, алама була. Кайберсе буш шиләк белән чыкса да ырымнарга, сихрларга, шундый нәрсәләргә, шундый әйберләргә ышанасым юкмы? Юк, әмма мин бисмиллаларымны әйтеп, юлга чыгабыз инде. Һәрвакыт Зөфәр үзенчә укый, мин үземчә аның менә шундый укыйлар. Нидән бер белгән укый дип дуалар нәрсәгә. Гел имам әйтәсең бит. Юк инде. Тамашачылар каршында мин имам бисмиллаларын әйтәсең. Әлхәмдүлилләх дип әйтсәм дә, иншаллах. Нидән минем әни тәдрие барыбер инде күрәзәчегә барма, башың авыру алма дигән. Менә ул минем күңелемдә барыбер, инде Аллаһ Тәгаләгә ышанып, һәм инде һәрвакыт шуңарга таянып яшәргә дип инде шул күңелдә чыгарган юк. Ла хавла ва ла куата илля биллахил галил газим рахманир рахим. Аларны белергә бит инде без сабый чакта өйрәттеләр име? Менә бу Зөфәр Билалов. Ла хавла ва ла куата, ансайтымы? Аннарсын Leyla hayırlı halas Muhammed Resulü Huzur İlyas. Bu şimdi yolga çıkkan vaqtda aytılatan Namazga basası gına qalğan indi Züfərgə. Bik खूप Züfər Bilalov. Vaqt yetkəş Allah birsə? Yıldız deyib atıyız, həm şınşında tanıyız, bir köp yıllar tanıyız. Tapşırı axırına taban ketib bara yügürə, bigirə qızıqlan gəmə sizin bilən. Həm indi buruluşları da bulmaydı qalmağandır, gül kütərilişdəginə bulmağandır, türlü şaqları bulğandır. Жеңіл генә килмәгән юлларында үзегез генә беләсездер. Шулай бит аларны да мин бүген барлап торасым килми. Әмма ләкин йолдызлыкны бит әле күтәрә белеп тә еллар үтә белергә кирәк. Шулай бит йолдызлык. Менә бу йолдызлык яшьләрне Зәйнәп сиңа бигрәк тә сорау бирәсем килә. Яшьләр синең үкшәңә басып килүче яшьләр юк. Профессиональ кимәлдә синең биеклегеңдә җырларга әле үсәргә кирәк. Мин курыкмый әйтәм җырчыларга, ләкин бар арттан яшьләр үсә килә. Шулай бит менә аларга да әйтер, синең фикерләрең яхшы булырдыр, күңелләренә калдырасы килә. Йолдызлык ул ни һәм аны ничек итеп саклап тотарга кирәк? Без һәрберебез йолдыз инде бу дөньяга туган һәрбер адәм баласы. Менә кешенең үзенә килгәндә, кеше үзе гомер буе бу дөньяның серләренә өйрәнергә тиеш. Өйрәнергә. Әле барсы да шул әйбәт эшләгәнме икән дигән очракта да, әле ул синең нинди дәрәҗәдә икәнен синең тагын да бер кат бәяләргә тиеш, һәм аның өстендә кабат-кабат эшләргә тиеш. Шуңа күрә мин инде рәхмәт тамашачы, тыңлаучы менә шушы нәрсәдер күреп, шуның кызык табып, һәм инде тавышта, һәм үзебездә булсын, шушындый кызыгып, кызыксынып килгән тамашачыга рәхмәтле. Әгәр дә шундый үзеңнең поклонникларың, сторонникларың булгач, димәк, синең эшеңдә нидә булса бер күңелле һәм шундый бер кирәк нәрсә бар. Яшьләребезгә киңәш килеп сорасалар, әйтергә уем бар. Әмма мин шуны аңладым бу тормышта, килеп сорамаган кешегә барып кысылырга кирәкми. Уның, димәк, менә шуңа күрә кеше әгәр дә үзе киңәшгә килә икән яшьләребездән, мин һәрвакыт ачык һәм әлбәттә үземнән, кулымнан килгәнчә һәм инде ярдәм итеп, аңарга телемнән килгәнчә аларга үземнең фикерләремне әйтеп, шушы сәхнә эшендә дә, һәм инде бу тормышта да мин әзер. Бик матур җавап яңгырады. Йолдызлыкның нәтиҗәсе, төп матурлыгы күтәреп артабан шул йолдызлыгың өчен эшләү
дип уйлыйм мин. Нәкъ шушы сүзләрне син йомгаклап, матурлап күрсәттең, әйтеп. Һәм әйтәсе килә Зәйнәп, токтан инде сорау хәзер көтеп торасыз гына, очень интересный бер әйбер уйлаганым син әйткәндә. Зәйнәп Фәрхетдинова белән ярышып караганнарында ишеткән булды элегрәк вакытларда. Һәм инде элек бар иде концертларда яхшырак җырчы, димәк ул соңдан җырлый. Анда урын өчен әзрәк бәрешләрдә булгалаган концерт программалары булды. Дәүләтчелек нинди биеклегендә үткән матур чараларда, хөкүмәт бәйниләрендә чараларында шундый бәрешләрне үз күзләрем белән күргәнем булды. Син генә түгел, башкалар. Хәзер икенче төрлерәк. Хәзер инде һәркем үзенең вакытына килеп җырлап китсә, үзенең ише бар икән, башта да җырлап китәргә мурд, соңдан да булдымы? Жыр сәнгатендә үзеңнең үсеш дәрәҗәңдә конкурентларың. Гомумән кемне конкурент дип күрәсең? Гомумән конкуренция үзе сиңа кагыламы? Бармы синең өчен? Көнләшәсеңме син? Акмы ул бүтән төрле көнләшү беләнме? Бу җавапка Дөрес, конкурент түгел, үрнәк. Үрнәк булырлык кешеләр булды минем тормышымда. Бүгенге көнгә кадәр дә мин алардан үрнәк алам, карыйм, чагыштырам һәм үземә бәя бирәм. Әлеге дә баягы шулай. Мәсәлән, миңа конкурент юк дип әйтә алмыйм бер качанда. Һәрбер нинди дә булса бер нигә аңарга алмаш табыла барыбер. Яшьләребез үсә, яшь буыннарыбыз. Алар бездән талантлырак булсыннар. Безнең үзебезнең шушы регионнарыбызда гына түгел, бөтен дөнья буйлап танылып, әлбәттә безнең шушы моңнарыбызны җиткерүдә ярдәм итсеннәр. Менә булай үзара теге конкуренция ясап яту ул кирәк түгел. Дөрестә дә менә бу замана, менә булай килдең, эшләдең, күрендең, һәм үзеңнең эшеңне дәвам итәргә кирәк. Һәм менә сәхнә артында халык арасында йөрибез бит. Концертның төрлесен карыйлар, яшьләр бар хәзер. Шулай бит. Моңы бар җырлый, моңы булмаган сикерә диләр. Бу безнең гади халыкның фикере. Зәйнәп Фәрхетдинова бик күп еллар сәхнә тоткан кеше буларак бу турыда ничек уйлый? Нинди бу яңалыкмы? Бу заманның шау-шуымы, шаукымы, ниндидер, бәлки ул кемнеңдер сикергәненең дә моңы бардыр, мин әйтмим. Фирдуслар сикереп бiri, мин аны үземдә бик ихтирам итәм, андыйларга алай дип мин конкрет рәвештә әйтмим. Ләкин эстрадада шундый шир бар. Шулай бит, нәрсәдер биеп шаулатып, бүтән ягым белән ала алмасам, шуның белән ала алмам икән дигәне бар. Үпкәләтәсем килми, рәнҗетәсем килми. Бу хакта Зәйнәп ничек уйлый икән? Нәрсә әйтәсем килә? Менә Ходай Тәгалә кешегә тавыш бирә, әйме? Ул бүтән ни белән шөгыльләнергә мөмкин, эш белән шөгыльләнергә мөмкин. Күптер вакыттан соң аңарга менә бер ачыла да зихене дип әйтимме соң, килә ул нигә мин җырламадым микән ялмаса дип үзенең талантын күрсәтергә килә сәхнәгә. Һәм минемчә ул дөрес эшли. Чөнки бездә бит миллионлаган халыкның үзенең миллионлаган зәвыгы, үзенең ние бар. Барыбер менә шушы килгән үзе сәхнә җанлыклы кеше икән ул. Менә ул барыбер нинди булса да сикрәм ул, улыйм ул, йылыйм ул, җырлыйм ул барыбер үзен таба. Әмма аңарда булырга тиеш барыбер бер иҗатлы сәхнә иҗаты өчен бирелгән бер жилка. Менә шушы булса изюминка, шуны булса барыбер табыла. Ни генә эшләсен? Хат чыгып басып кына да торсын. Барыбер әгәр дә ул шулай итеп матур басып тора икән, халык аңардан ди матур таба икән, ул барыбер үз урынын табачак. Бүгенге эстрадабызда Зәйнәпләрне алыштырырлык җырчылар бар дип уйлыйсыңмы? Ул бар, җырчыларыбыз бар. Һәм булсыннар, алыштырсыннар, тиешенчә шулай сезнең әйткән сүзләргә охшап, шулай югары итеп, матур итеп тәкъдим итсеннәр. Начар җырламасыннар. Шул нидән начаррак итеп тәкъдим итмәсеннәр. Тагы да матуррак итеп җырласыннар. Мин әзрәк кенә Зәйнәп синең сүзеңә каршырак киләм, чөнки кемнедер кем алыштыра алмый. Зифа сорауның әйбәт, анда подбох маленький. Син җавап бирдең, әлбәттә Зәйнәп ул тыйнак итеп буларак җавап бирде. Әмма ләкин менә мин шуны алыштырам, ул шуны алыштыра дип бу ялгыш фикер йөртүчеләр күп хәзерге вакытта. Менә мин бу кеше китте сәхнәдән, мин аның урынына калам дигән әйбер юк, ул дөрес түгел. Һәрбер кеше сәхнәгә килгән шәхес була ала икән ул. Шәхес булыр өчен бит әле җиңел түгел, сәхнәгә шәхес булыр өчен күп эш эшләргә кирәк. Пахать надо.
эшләргә кирәк, җырлар табырга кирәк. Җырлар табу түгел, әле үзене куя белә кирәк, программа эшли белә кирәк, аның графикларын матур итеп төзи белә кирәк, һәм башка кухнясы бик зур. Һәм әлбәттә, шушыларны эшләгән вакытта син үз урыныңны ала аласың икән, менә шул вакытта син димәк сиңа афәрин. Алыштыру юк ул, һәрбер кеше үзенең менә ничек шул йолдызлар кабынган кебек шулай ук менә ул килде, эшләде. Илһам абыйны беркем алыштыра алмый, ул кала. Әлфия апаны беркем алыштыра алмый, Зәйнәпне дә беркем алыштыра алмый. Менә алар булдылар, һәм менә алар калалар матур итеп тарихта калырга тиешле иҗат кешеләре дип әйтәсем килә, иҗат әһелләре булып калырга тиешләр. Җавапларны алдан сөйләшеп куйсаң да шулай булмас. Бик матур итеп тезмә-тез, излекле итеп җавап бирүләренә шугадәр шат рәхәт кичереп утырам. Һәм безнең стәлдә сезнең яңа адымнар күренә, яңа баштан Зөфәрнең эше күренә әлбәттә. Менә әле теге Зөфәрнең эше түгел бу, Зифа. Түгелме? Бу Зәйнәпнең үзенең эше. Шулаймы? Язмыш сукмаклары. Менә бу турыда әйтеп китегез әле. Бу нинди чыгарылыш, бу нинди яңалык? Менә безнең инде менә шу юбилейга үземнең башлап китапны чыгардык без. Менә алып килергә онытканмын инде, Алла берсә видео. Алла берсә барыбызга да күрергә, дөнья күргәч, барыбыз да тотып карарга һәм укырга булсын. Чыкты инде ул, чыкты. Дөнья күрде китап чыкты. Дөнья күрде. Менә уйлашып йөрдек тә, бик күп төрле язмышлар бит инде. Әле бөтен җирдә басылып бетмәгән, үзләре хакында сөйләргә кыйнсынып әйтми калган язмышлар. Ул турыда инде әлбәттә сез дә үзегезнең тапшыруларыгызда һәрвакыт матур итеп сөйлисез бит, әйме? Нидән? Менә шушындый кешеләрнең ниләре турында, язмышлары турында күрсәтелгән газетага хәлләрне газетага туплап чыгарып карарга һәм инде сәхнә кешеләре белән бәйле газетаны чыгарып карарга дигән уйларга килдек әле без Люция Хабибуллина белән. Әмма бу моның пробный варианты инде менә бу Алла берсә Татарстанда гына чыга бу. Әмма инде теләгән кешеләргә җибәрергә дә була. Электрон индексы бар. Язмыш сукмаклары дигән газетабызга хәтерләп калдырабыз. Хөрмәтле туганнар, кадерле дуслар, менә бүген шундый матур аралашу, шуңа күрә мин башка төрле җыр белән бәйле булган сорауларга җыр белән җавап бирер. Зәйнәп тә, Зөфәр дә сәхнәләрдән, дәү сәхнәләрдән, кече сәхнәләрдән безнең белән бергә кала. Бүген алган җаваплар һәрберебезгә тансык, чөнки сәхнә арты тормышы турында артистның, йолдызның һәрбер кеше кызыксына. Яңа елда шушы юбилей тантаналары үтеп безгә килеп, сезне көтеп торган тамашачыларга хәзер инде туган телебез үзен күрсәтә, үзен яңа юллар ярып эшен исбат итә Татарстанда да тамашачыларыгызга әйтеп калдырыр теләкләр, Зөфәр. Зифа, рәхмәт. Беренчедән, үзенең шундый матур тәмле телләрең белән сөйләп, нурлы йөзләрең белән алып бара торган шундый матур тапшыруларың, ул чыннан да йөрәккә, күңелгә бәлзәм булып ята. Ул бит әле иҗат итү, җырлар язу, ул үзенә күрә нык матур бер саллы урыны бит татар башкорт җыр сәнгатендә. Аннан соң бит инде синең шушы тапшыруларың шулай матур итеп алып баруың, ул бит сүздән генә түгел. Менә мин сүз әйтим әле, менә Зифа чакырган безне, без сиңа рәхмәт йөзеннән дип әйтү түгел. Бу синең тормыш, бу синең күңел халәтең, бу синең табигатең, шушындай тәмле иттереп сүзләр белән дәвалый беләсең. Шуңа күрә нәрсә әйтим, шушы синең матур теләкләреңә кушылып, әлбәттә матур яңа елга кирдек, Аллага шөкер. Инде булган авырлыклар барыбызның да тамашачыларның да, безнең дә узган елда калгандыр һәм калсын иде дигән теләктә. Минем яраткан теләгем һәр вакытта да елларыбыз, илләребездә сугышлар булмасын. Киләсе елларыбызда икмәкле булсын, мул табынлы булсын. Туган булган балаларыбыз мәрхәмәтле булсыннар, безгә таяныч булсыннар, киләчәк куатлыкта безгә терәк булсыннар дип, һәм әлбәттә кемнәр балалар туасын көтә, ул гаиләләр сәламәт, ваяклы, куллы, акыллы балалар тудырсыннар дип телисем килә. Зәйнәптән дә көтәбез инде үзенең фикерләрен. Саулашыр алдына. Әйе, барлык менә теләкләргә мин кушылам һәр вакыт, бик теләп, һәм инде бик шатмын бүген рәхәтләнеп сезнең белән сөйләшеп утыруыма. Бу минем өчен бик зур бәхет. Чөнки чынлап та Татарстаннан яраткан тамашачылар сезгә сәламнәрен җиткереп калдылар. Бу шушы туган телне белеп, көтеп, андагы чыккан шушындый яңа тапшырулар, әлбәттә, кабат алар безнең ирешсеннәр Татарстаныбыз тыңлаучылар өчен.
караучылар өчен, тамашачысы өчен һәм әлбәттә киләсе алдагы еллар бөтенебезгә бары тик шатлык алып килсен. Сәламәт булыгыз. Сәламәт булсаң, әлбәттә, күңел шат була инде. Очрашуларга, җырларга, концертларга инде. Шуңа күрә кичләрегез күңелле булсын. Бергә булыйк. Менә шундый матур тапшыруларны карарга ясын һәм сокланып, көч алып яшәргә. Ой, рәхмәт Зәйнәпкә, Зөфәргә килгәнегез өчен, ерак юлларны якын итеп, хөрмәтле дуслар. Менә 50-шәрне ваклаганнар. Зөфәр инде чак кына алданрак, Зәйнәп аның артыннан узган елларда шундый матурлыклар калдырып узды еллар. 50 ел әсез, 50 ел ичендә ниләр майтара алдыгыз. Әгәр дә 50 яшегез тулып, артыгызга әйләнеп караганда, Зәйнәп белән Зөфәр салган юллар, нурлар чагылдырып тора икән сездә дә. Димәк, яшәү юкка түгел. Димәк, гомер юкка узбый. Шундый матур теләкләрдә каласы килә шигъри юллар белән дә үзләренә мөрәҗәгать итеп, һәм сезгә дә тик шатлыклы көннәр генә теләп. Җырлатыгыз халык күңелләрен. Әллә күпме гомер алдада. Матур дөнья тагын матур булсын. Güzel dünya, güzelrәк булсын, сезнең моңлы тавыш баргада, сезнең матур җырлар баргада. Арада шундый очрашулар саклансын дуслар, киләсе күрешүләргә кадәр.